Сәлам, дуслар! Бүген сезнең белән салат ясыйбыз. Минем монда овощи из овощей редиска, помидор и салат шпинат и рукола. Пока мин монда резать итәм. Бер история сөйләп алармын. Ну, хәзер нәрсә бер история әйтә алмыйм инде. Татарча сөйләшеп, русча миңа легче сөйләшергә. Мин так-то миңа әни әйтә, что кызым, салат яса әле, син бик тәмле ясыйсың. Ул әйтә, вот син ясыйсың и ис чыга салаттан. А вот когда ул ясый, ис чыкмый салаттан. Менә шулай. Без так-то яратабыз, ну, күбрәк резать большие кусочки. Салат ашарга кирәк, потому что ул менә үләнне күбрәк ашарга кирәк, потому что ул полезный үлән. Ну, сыерлар, кәҗәләр не зря үлән ашыйлар. У шпината и рукколы аларның еще специфический такой вкус. Менә инде ясали салат. И вот мин такая уйлыйм, типа, нигә минем салат шундый тәмле була? Мин уйлыйм да уйлыйм, аннары такая уйлыйм, может быть, типа, мин ясыйм с любовью. Вкладываю в душу. Мин монда була татарча, русча. Мин өйрәнәм татарча әйбәтләп сөйләшергә. Татар кызы бит мин. Менә шулай. Һәм мин аңладым, что, ну, еще уйлыйм, нигә мин, типа, салат тәмле булуча, хотя ингредиенты одни и те же, ә минем салат тәмлерәк. Аннары уйладым, что мин бик яхшы жуам овощи. Менә бер минут тору-тору бер кыярны, суганны, потому что чиста жуырга кирәк. Зелень сез замочить можете суда әзерәк, ул замочиться уже нормально булачак. Менә шулай. Сөйләрмен бер история, белмим нинди история сөйләргә. Сөйләрмен нәрсә бүген мин эшләдем. Может, история булачак ул. Бүген мин нәрсә эшләдем. Кәҗәләр белән урамда чыктым. Ничек минем иртә торам да мин. Ну, бүген мин телефон тоттым. Так-то телефон тотарга кирәк түгел. Иртән белән торасың да зарядка ясыйсың. Ә мин торам, интернетта утыр, әйбәт кенә утырдым, Инстаграм карадым, как төрле кешеләр ясыйлар, ну, утыралар, итәләр. Һәм аннары мин тордым все-таки, зарядка ясадым, тешне жудым, Һәм битне җудым. Минем, белмим, бу видео кайчан чыга, может быть, бүген чыга, иртәгә чыга. Иртәгә Инстаграмда без мин ясыйм челлендж маски для лиц, для лица, для лица. Маски биткә. Сез катнашасы килгәч, керегез Инстаграмга. Әни күргәч моны. Ну, жуам, потому что телефон. Может быть, бу Инстаграм, Инстаграмга, татар Инстаграмга китә, белмим. Китәме, юк. Әни әйтте, типа, помидор белән кыяр белән ясама, типа, так не сочетается, или шулай ясага түгел. Мин монда подготовить иттем. Монда мин тоз, тоз мин күп салдым. Ну так, күзгә карап. Әни кебек салмыйм, там бер кулак перец. И безнең чорда льняное масло. Полезное. Ну, еще подсолнечный запах мин яратам. Но мин ача алмыйм, так что льняное масло без используем. Аны күп кирәк түгел, потому что потом ул горьковатый будет. И все, без мешать итәбез. Шундай әзрәк дә күрсәтә, что мин әз ясадым. Ну так куда? Әз кебек. Нормально, наверное, күп ашамыйм. Мин еще яратам камерага ашарга. Карыйсыз, ничек мин ашыйм. Әнигә салат, конечно, мин оставить итәм. Оставить итәм. И һәм үземнең нәрсә бүген эшләдем, продолжить итәбез. Все. Салат готов. Минем обедта аш калган. Хәзер аны согреть итәм. Җылытам. Монда әзрәк кенә паузага куй. Мин вообще этот кореянка, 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 кореянка палка белән яратам ашарга. Минем монда аш, татар аш. Шулпасын мин ашадым, монда токмач кына калды. Токмачын ашармын салат белән. Белдем, что төшә. Что-то салфетка тапмыйм монда. Монда минем рис бар. Тозсыз. Мин еще тоз белән яратмыйм ашарга. То есть салырга ашамлыкка. Можете үзеңгә практикаларга этот палка белән, палочка белән ашарга, потому что шулай күп алмыйсың да и жуешь. Бер история, да? Мин үзем көнне нәрсә тагын эшләдем, әйтәп кенә бетерермен тиз генә. Аннары мин кәҗәләр белән этот урамга чыктым. Аннары белье собрала, погладить иттем. Һәм тагын собрала белье и салат ясадым. Менә күп эш эшләмәдем шулай. Ну, көн үтә. Мин Казанга бардым. Теге елда на блогером выставку, то есть она устроила встречу подписчиков, русча әйтермен, ярар, мне как-то трудно татарча әзрәк әйтергә, но я постараться итәрмен. И мин киттем Казанга. Барам да по бульвару и вижу корейцев, которые играют. Я думаю, что это корейцы, но близко к ним не подхожу. Мин корейча әзрәк беләм. Аньон, аньонхасеё. Менә шулай. И мин тыңлап торам, бер малай миңа килә дә әйтә, хотите пойти на путешествию Корея, там будет еда, все такое. И я такая, а, классно, типа. Конечно, я хочу. И я такая, вы правда кореец? Он говорит, да. Я такая, аньонхасеё. Он такой удивился, то, что я сказала по-корейски. Здравствуйте. Менә шулай. Если сез үзегез ашыйсыз, минем белән ашагыз. Сәгать 9 или 8 мин ашыйм. Обед, соң. Менә шулай мин киттем. Сначала әйттем, 5 минутта блогерга керәм дә сезгә киләм. Аларга килдем дә и югалттым. Аннары таптым. Без ярмаркага килдек. И миңа анда ашаттылар. Миңа палочка бирделәр, тегеләр менә аша, Алинә. Мин ашыйм, алар шулай шаккатып карыйлар, типа безне дә Кореяда беркем дә шундый кызлар, күбрәк кызлар ашалмыйлар палочка белән, алар колак белән ашыйлар. Ә син шундый палочка белән ашыйсың, я такая думаю. Я в прошлой жизни жила в Корее. Ну, никто из родственников безнең туганнар Кореяда булмадылар. А меня одну тянет в Корею. Хотя не одну, апа да корейский дорама карады. Мин салатка суган салмадым, потому что сугандан у меня изжога бара, мин ашамыйм суган. Минем гастрит. Вот, и мой желудок не воспринимает лук, чеснок. Ну, все острое ему плохо становится. Я как медик говорю, так, кто не знает. А вот сочетание помидора и огурца несочетаемые, я не знаю. Да, шулпа калды. Хәзер рис салат белән ашыйбыз. Мин еще уйладым, ничек типа, да, минем чәем калды. Ничек рис алар ашыйлар? Э, палочка белән, потому что тяжело. Оказывается, ул когда слеплено нормально. Миңа редиска эләкмәде. Факт один. Как корейцы едят, что заключается в их корейском завтраке, обед и ужин, то что они могут все это перемещать. Например, у них одно блюдо на все три режима еды. Нет? Завтрак, обед и ужин. Завтрака алар ашыйлар рис, менә шундый. Монда күбрәк, конечно. Э, шулпа, бульон һәм и күбрәк закуска. Хозяйка җиде закусок э, булса өстәлдә, ул яхшы хозяйка була.